Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Ғұмырының бірінші яртысында ақыл топланып бір бөлмелер, екінші яртысында исәнлік киден шулдыйлар. Ләкин ең ассызық бітірғаны тәжірибе топлана келе, ақылында өсе, шынығасың деп айтыр едім мен. Һәм исәнлігінің нығытыр үшін бектегі умыртқа сияуын кебек алтын бағанадай көңіліңні, рухыңны сөндірмей тұрған кеше шәхіс болырға керек. Юққа ғана яңғырамай бұл сөздерім біз башлайбыз. Көзге көз қарашып тапшыруын шираттағы шығарушын тәқдимиде аны әзірлеп алып барушы Зифа Нагаева туған тіл долқынларына келенгенсіз бізде қонақта сіз көптен бұл тапшыруға көтіп алған мұңлылардан мұңлы тауышлы Руслан Керамуддинов. Русланға һәм сізге қайырлы сәғатта деп үндәшім. Қайырлы сәғатта деп па, қайырлы сәғатта. Бұл фикерлерім білен башлауымда шул. Чөнки біз үзебезнең язмышны әллә ни үзгәртә алмасак та тормышны иҗат итәбез. Сәхнә кешеләре өйрәнгән без сәнгатьтә сәләтеңне булдырган аралыкта иҗатың белән бәйле. Әгъмән алганда үзебездә иҗат итәбез. Тора шынығабыз, шыныга тәҗрибә туплыйбыз. Әйтергә кирәк, шыныктыру инде ул ниндидер гел яхшылык җилләре бәрелеп торганда түгел, авырлыклар килгәндә, якыннар күңелне төшергәндә, туганнар читләшкәндә, дуслар кайрылганда, тормышта якының айрылганда һәм башка буларның барысы да әнә шул тәҗрибә дигәнне булдыра торганы. Шуңадыр да минем инде сиңа бирәсе сорауларым да күптән күп һәм серләреңне дә халыкка якынайту теләгендәбез. Башлыйк. Русланны күбесе беләләр шаллы егете икәнен. Шул кадәрле авыл малайы, шул кадәрле күңел рухың белән халыкчан, шаллы, шәһәрдә туып, үсеп, кайдан Русланда шундый талант, сәлән, матур иттереп татарча сөйләшү икән дисәләр. Әйдә шул сораудан башлыйк. Иң беренчедән инде безнең гомумән теге гаиләдә гел татар теле белән инде без сөйләшеп үстек. Мин татар садигына йөрдем, татар гимназиясын бетердем, мәктәпне инде. Ну, әлбәттә инде шул авыл инде барыбер бәләки чактан әби бабайларда үстек инде авылларда әле дә вакытта авылны ташламыйбыз, авылга кайткалы йөрибез. Шуның өчен безнең гаиләдә мин әле хәтерлим, миңа бер 3-4 яшьләр булганда кеше урысча сөйләшә башласа мин аңламыйдым. Әнидән сорыйм әйтәм, нәрсә сөйләшәләр алар дип. Шуның өчен гелдәге татар теле булгач инде бәлкем шунларгадыр да инде. Мәктәптә укыгандан бәлки чакта ниндидер хыял булган. Аңарчы сорыйсым килә, абыйымда да шундый сәләтме, җырлыймы? Бик күпләр беләләр бу белешмәләрне, бәлки син инде бик күп кенә тапшыруларда чыгыш ясаган кеше. Ләкин безнең күзгә күз карашып тапшыруның үзгә халыкчанлыгы шунда ки безне авыллар, сез барып, бәлки күп җиргә ирешмәгән район, Башкортстанның калалары, тирә-як өлкәләрдәге авыл районнарда карыйлар. Әйдә шул турыда. Кемнәр тагын гаиләдә җырлады, кемгә ошап Руслан җырлы, моңлы булган? Бер туган абыйга килгәндә абый җырламый, мәктәптә без инде шулай бер мәктәптә укыдык, ул миннән 5 яшькә олорак. Ул бию белән шөгыльләнде, мәктәптә укыган вакытта инде. Җырга нигә аның андай сәләт юк. Миңа каян килгән дип сорыйлар инде күпчелек, сорау бирәләр инде. Руслан каян килде микән шушы менә җыр сәләте сиңа дип. Әнине искәргәнем бар, ашарга пешергәндә менә кили, менә җырлап җибәрсә, аның тавышы көйгә туры килә. Теге фальшта ни дә юк. Шуның өчен әни ягыннан да, анарсын ишеткәнем бар, әти ягыннан да гармонда уйнаучылар, җырлаучылар булган икән. Коралда, музыка коралында, берәр коралда уйнап үстеңме? Юк. Теләгеңдә булмадымы? Теләктә бик алай булмады, чөнки беләкчектән гел шул җыр белән генә теге уен коралларына алай бик иске. Музыка мәктәбенә берникадәр кеше бит инде музыка мәктәбен үтеп
сәнгатькә килә, андый да булмады. Yok, bayan niyine yürüdüm ben. Mektepte okuyan vakitte da bana oturup da rahatlandırıp garmon sızıp alay anday sәләт benim. Ниндидер күңелеңдә җырдан тыш баянга тартылу булган булса, син шуны эләктереп кенә алган булыр идең, Бәлкем. шундый теләгең булмаган. Хыял барыбер да шул юлдан китәргә булдымы, бәлкидән кемдер булырга хыялландымы, Руслан? O хыялларга килгәндә инде без теге әйтеп биткәнчә, мин инде авылда үскәч, безнең әтинең, әнинең инде абыйлары бөтенсе техника белән техникада эшләделәр, шул зур йөк машиналарында, КАМАЗларда, ЗИЛларда. Мин инде гел әбигә әйтәм, әбим әйтә, мәктәпне укып бетергәч, мин колхозга эшкә керәм. Хәзер инде ул колхозның эзе дә юк, духы да юк. Шулай, шундый теге водитель булу хыялы теге зур йөк машиналар йөртергә хыяллар ул өчен удырсайды, ошонга ашты улай берләр. Теге пандемия вакытларында мин инде урман белән шөгыльләнә башладым һәм инде йөк машиналарын йөртергә туры килде. Менә бу җырга китү чынлап та минем бу шын юлым икән, тормышта алып барасы дигәне кайсы вакытта сиңа шундый ышаныч үзеңә туды? Әни гомумән миңа технический профессия бирәсе килде. Теге музыка ягыннан бик теләмәгән иде. Но минем күңел шунда тарткач, аны беренчектә теге кеше минем уйлавым буенча үзенең яраткан шөгыле белән шөгыльләнергә тиеш дип саныйм. Беренче тамашачылары кем икән Русланның? Мин инде сәхнәгә минем теге садиктан белә башладылар, садикта йөри башлагач, шул теге балалар арасында конкурсларда катнашып инде, әнигә әйткәннәр, шушы малайыбызның бик шундый сәләте бар икән җырларга. 3 яшьтә мин инде беренче тапкыр безнең Ярчалы шәһәренең Сарасадагы исемдәге концертлар залында чыгыш ясаган идем һәм инде моның хәтлек аю бирделәр миңа панда, әле ул һаман да саклада. Фән абыеңның һәм синең чагыштырмача икегездә дә бик моңлы, мин бик бөек кеше белән сине чагыштырам, аның җырларын да яратасың син, әле дә башкарырга теләк белән бик халыкка ирештерәсең. Аның да укыган вакытта әллә үзенең шул җыр алда булгангамы, укуга бик ихлас булмагангамы, укырга керү белән гастрольгә чыкканда киткән һәм бу кабатланган синең язмышта да, шуны әйтеп әйтәле Руслан. Ул фән абый сөйләгәне булды, безгә дә укырга керү белән сырада җырларга киттем инде дә. Без инде әлбәттә, Аллага шөкер, фән абыйның иҗатын бик нык яратам. Инде безнең концертларда да катнашты ул соңгы елларында. Мин инде быелны да, без быелгы программада да аны искә алам герман көе белән. Чөнки ул герман көе аның белән ассоциация бара. Мин аны беләкчәктә тыңлап үскән, фән абыйның герман көен җырлаган һәм инде быелны шушы җырны җырлап, әлбәттә инде экраннарда аның сурәтен чыгарып без искә алабыз фән абыйны. Менә укуда теге шаяртып әйтсәк тә, син дә укырга керүен кергәнсең дә, сәнгать юлында тамамламыйча, шулай ук җырларга чыгып киткәнсең. Артабан камилләшергә, белемне арттырырга, яңадан да укуларга кирип була, синең сәләтең белән, талант белән хуш куллап алырлар иде, теләк бер дә булмады Руслан. Теләк бер дә булмады түгел, тигәнчектер анда уже аның турында бик уйламадым да инде. Уку бер якта уку, практика ул практика. Шуның өчен инде мин хәзер укымасам да, ул бөтен инде шушы бөтен барлык булган әйберләрне мин инде аны беләм. Бәлкем киләчәктә теге кереп укып бетермен, теге булсын өчен генә. Инде теге әйтәләр бит әле кызык итеп тә, уку белән менә хәреф танымагач дип, шуңа күрә бер дә күз алдына да килми бит. Менә үзәкләргә үтеп җырлыйсың да, матур иттереп, халык таптан булып тыңлыйлар да, шунда күз алдына да килмәй берсе. Эй, булды, тыңлавын тыңладык та, син бит белемең белән бик ул хәлләре камилләшкән кеше түгел икән дия торган түгел бит, ничек кенә булмасын. Синең тумыштан булган сәләтең сине җитәкләп алдан алып барган, бүгенге көнне моңа исбат үткән елларын җырлап. Шулай бит Руслан. Мин әле теге мәктәптә укыган елларында математика дәресендә утырайык та, теге кай вакытын тыңламыйча теге апа нәрсә сөйләгән, укытучы апа нәрсә сөйләгән, минем янга килә иде, Руслан, ник тыңламыйсың? Мин инде җавап бирәм. Мәйтәм, Нурия апа, акча шутлы берсәм мәйтәм, җитә инде шул. Менә шулай булганда инде. Ләкин менә бу юллардан китеп, син җырчы танылуын яхшы танылдың син. Кешеләр бик озак киләләр. Интегә үзләрен күрсәтергә бик күп юллар эзлиләр. Синең бәреп кирде. Барыбер бәреп кирә килде. Тавышың Чаллада гына калса, Чаллада озак итеп яшәп килсәң дә, синең Казаннар аша, Татарстан аша, Башкортстан тамашачысы яшь кенә киенә сине яратып өлгерделәр. Бүгенге көндә инде син билгеле, танылган,
теге топовый дип әйтергә кирәк, шундый җырчылар арасындасың. Ни эшләп дип сорыйлар менә миннән, Русланның һаман исем шәрифләре, бөек исем шәрифләре юк дип. Исемгә килгәндә инде мин бик теге шушындый кеше, мин бик теге талпын, менә миңа исем бирегез дип мин теләнеп соранып бирмим алай. Да күп яздылар, теге концерт барышында да күп подпислар җыйдылар инде халык арасында, Министерство культурада. Мин теге биреләр дип саныйм инде, Алла бисәтләсә, аны инде теге хәзер инде теге медален алдык, киләче безнең адамыбыз шушы заслуженный артист булыр дип саныйбыз инде, Алла бисәтләсә. Алда бигрәкләре дә булсын дип, бу урында шулай дип каласы килә, чөнки теләк зур. Теләк зур. Синең ул җырыңдагы моңыңның бәясен арттыру түгел, синең халык алдында халыкның сине тану бәясен арттыру өчен. Син игълан ителмәсә дә, Руслан Кирамутдинов, бу бәяләр шулай бит инде. Тормышта, язмышта бик кискен бурылышлар, өйләнү, гаилә корулар белән үзгәреш китә, үзгәреп китә. Бу тәңгәлгә җиткәндә, әлбәттә, күп сорауны бер генә сорау белән бирәсе килә. Бик күп төрле итеп яфаламыйча кирип китәсе килә, бу сорауны үтеп кенә китә алмыйбыз. Өйләнгәнче мәхәббәт, яратышу бар, яратып өйләнүләр бар. Синең шулай да бөтен халык белгән, күп аралыкта кемнәрдер бик якын итеп яратып өлгергән халык тарафыннан Илмира Нәгыймова белән яшьлектән бәйләнеш инде нигездә мәхәббәттә корылган булдымы, яки ниләр уйлаптырмы, яки менә шулдыр инде булыр минем язмыш дигән тәгаен уйлармы, бу хакта әйтеп үтмим мөмкин түгел инде, Руслан. Әйдәп китә, миңа теге авыр түгел. Әлбәттә инде без аны белән бергә укыдык, шул музыкаль училищесында 4 ел вакыт узгач, менә аннан безне тормыш, язмыш очраштырды. Әлбәттә инде теге безнең инде арада ярату булды, ул булмыйча берничә теге минем уйлавымча, теге гомумән теге расчет, без икебез дә простой гаиләдән, безнең анда расчетлар ниләр анда әйберләр, мөмкин анда әйбер булмады. Шуның өчен шушы ярату булды. Менә инде Аллага шөкер 2 бала бар бит инде. Камил, Ясмина, мәхәббәт җимешләре дигәндәй. Ну, тормыш бит шулай төрлек була. Ага да бар, карасы да бар дигәндәй. Инде яшерен батырын түгел, арада ни булганнарны да инде ана инде халык белә. Мин инде бер качан теге кешене начар яктан теге сөйләп андый минем телдән андый гомумән андый бер чыкмады, шуның өчен мин гел халыкка әйтеп килдем, нәрсә генә әйтәм булса да, нәрсә генә булмасын да әйтәм, ул балаларның әнисе генә дип әйттем. Кыюлык ныграктыр. Илмира да кыюлык. Ул очрашкан мәлләрдә журналистлар белән интервьюлар биргән вакытларда күзгә күз карашып да килеп китте. Кыю гына итеп әйтәсен авырттыра торганында сиңа карата булганда әйтми калмады. Әйтте. Сиңа баксаң, мин карыйм да пышылдап әйткәндә кайбер сүзнең еракка ишетелә, Руслан. Кайбер вакыт шаңкага йөрәк авазы, аны ишетми халык. Гайбәт ул, әйбәт түгел бит инде ул гайбәт. Менә шулай да син үзеңне гаепне таныган кеше, гаебен кайдадыр таныган кеше барыбер өстенрәк кала халык күңелендә. Икенче якны нык аксаклатып әйтә торганга караганда, үзеңнең гаебеңне кайсыдыр яклап кычкырып әйтмәсәң дә таныган җирләрең бармы шулай да? Юк, андай бер минем булмады күңелдә. Минем теге ниндидер мин начар дип үземне теге гаиләдә мин иң беренчедән мин гаилә өчен яшәдем. Мин үземнең иҗатымны да икенче планга куйдым. Торган мәлдә дә, чөнки аны инде Зифа апа үзең дә беләсең, мин баштарак теге җыр белән әле теге нитне арттарак дип әйтәм. Шуның өчен теге иҗат, җырлау мин аны вакытлыча дип саныйм, чөнки менә яшь вакытта җырлыйсың, яшь вакытта чыгыш ясыйсың, беренче урында булырга тиеш дип саныйм мин гаилә. Шуның өчен теге эшне нәрсәдер теге кытыклап, нитеп теге әрнеп йөргән вакытлар нәрсә өчен генә булды, гаилә таркалганга күрә генә. Менә шул. Синдә әле бөтенләй Илмирага карата хисләр түгелде, җуелдымы? Әллә кайдадыр яшеренеп яшиләрме? Ну, хәзер инде вакытта үтте, теге хисләр бар дип әйтәлмим инде мин. Менә бит син матур итеп мәхәббәт турында да җырлар җырлыйсың, сәхнәләргә алып чыгасың. Җырларда барыбер теге халыкка алдап
Алар сезнең турыда җырлыйм гына дип түгел, үзеңнең ишеңнән, йөрәгеңнән итеп хисләреңне түгәсең. Шул вакытларда нәрсәләрдер чәнечтереп барбыр, ала менә минем бу яшемдә дә беләм, үткәннәрдән нәрсәләрдер үтә күңелдән. Буламы шундый чак? Ул баштарак булды, менә бу кызыгылар килгән вакытта минем бер шундый җыр чыкты. Анда шундый сүзләр бар. Мин сине онытмам дигән инде. Шулай туры килде ул, менә ул җыр үзеннән үзе менә миңа килеп ничектер эләкте ул. Бергә яшәгән көннәрнең күп җирендә уртак балалар шатлыклары, балалар табу йортларына алып кайтканнар, аларның туган көннәре үткән, уртак бәйрәмнәр, уртак шатлыклар, йолдызлы сәгатьләр күп булган. Шуларның кайсы минутлары бар burada сагындыра үткән гаилә булган вакытта? Сагындыра балалар белән бергә булган чаклар. Беләки. Чакта. Шул моментлар кай вакытны сагындырып ала. Кырып ала инде. Әле нинди мөнәсәбәтләрдә балалар? Әйбәт, Аллага шөкер. Без топ-тур элемтәдә, икесендә телефон, шалтыратышып, хәлләр белешеп, әле шулай матур иттереп. Мин кайбер вакыт булай дип уйлыйм инде. Бу тәңгәлдә бәлки дөрес әйтәмдерме? Кешенең эше юк микән ни димен мин. Бик каты шәбәләнеп, кешенең язмышында менә тырнана башласалар. Имештә ярдәм итмикән балаларына, менә имештә акча да бирмикән, имештә Илмира бу турыда тегендә сөйләгән икән, монда сөйләгән икән. Бу фәкать ике кешенең эше. Балаларын язмышын хәл итә торган, дөрес түгеллеген исбат итә торган өчен генә бу сорауны бирдем мин сиңа, балалар белән элемтәләр бармы дип. Шуңа күрә бар яклап та кулыннан килгәнчә куелганмы, Руслан? Аллага шөкер. Теге кеше нәрсә сөйли, кеше нәрсә әйтә, миңа барыбер. Ул теге әйтә инде, төрттерәләр инде, язалар да, мин аны үзем дә күргәнем бар. Миңа да теге сорау бирәләр, Руслан, син теге булышмыйсың, митәм. Кемдер шул әйберне әйтте, менә кемгәдер шулай кирәк, шулай, значит, уңайлы ул кешегә шулай әйтергә, эстрада дип тегесе, монсы әзрәк шенәсендер әле дип, әзрәк сөйләсеннәр әле. Шул яктан да әйтелергә мөмкин. Илмира катгый рәвештә балаларга менә ничек дип әйтәм, шикләр куя торган вакытлар үттең, мин беләм. Аралашулар авырлашты. Әле инде андый хәзер Аллага шөкер. Яхшы, ансы бигрәк тә яхшы дип әйтәс килә. Кайбер кеше әйтә, киселгән икмәк яңадан ябышмый. Кайбер кеше әйтә, бәлки еллар үткәч, кем белә? Бәлки без дә бергә булып куярбыз. Андый уйлар килеп китмиме? Юк, ан турында уйлаган да, хәзер теге үз тормышымны алып баргач, хәзер баш әйтәм бит, шушы күбрәк иҗат өстендә, үзем өстендә, теге аякка басып, матур иттереп, нык сәхнәдә басып торасым килә. Шуның өчен теге ниндидер хисләргә бирелеп, мин яшәмим инде хәзер. Кайбер вакытны кешеләр төрлечә теге хейтерлар дибез бит инде. Илмира әлдән әле дуэтлар яздыра бит инде. Шундый вакытларда, беренче вакытларда ул кемгә дә барып тигән булгандыр. Сиңа гына түгел, беренче вакытларда аерылган вакытта әйтерсең дә теге үч нәүбәтеннән эшләнгән кебегрәк. Хәзер менә әле тегендә, әле монда күргәндә син үтеп китеп кенә карыйсыңмы, тыныш кына тыңлыйсыңмы, яки бөтенләй тыңламыйсыңмы Илмираның җырларын? Тыңлаштырасыңмы? Радиода кай вакытны ишетелә инде, мин теге махсус юкмы? Юк, махсус деген итеп, килеп чыкса кызыксынасың. Мин аның теге тавышы ошо инде, ничек башкарау җырларын, ошо әлбәттә Борма белән язган җырлары да матур бит инде. Борма белән матур итеп җырлый. Радиодан кабы теге ишетсәм дә, теге күчермим, тыңлап бетерәм. Менә монсын инде рәхәтләнеп җавап алдыгыз бик күп сорауларга. Тыңлый ул барыбер. Менә Борма дигәнен бик дөрес әйттең, Руслан. Сезнең икегездә генә шундый милизма дибез без, Бормалар бар. Аның Илмираның үзенә бер кемгә дә ошамаган Бормалары бар. Синең үзеңдә халыкчан Бормалар бар. Менә бу Бормалары да бер төрлерәк иде дә бит. Тормышның Бормаларын ныграк җиңә күрәсең инде. Әйдәгез шул кызыграк сорауларга китегән. Буталандыралар инде шул Русланны чакырсалар дип әйтерләр. Мин сиңа ире килеп кергәндә, тапшыру башланыр алдыннан, шундый харизм белән басып тора бер җегет дисәң, Руслан Кираметдинов, миннән алдарак килеп әзерләнеп, карап кирип киләм. Ай, мин әйтәм, бигрәкләрдә күзләр тимәсен бит әле аңа дип, сокланып. Шуңа күрә нәрсә дип әйтте Зифа апаң? Руслан, нишләп сине һаман кызлар тотып ашамады дигәч, нәрсә дип әйттең? Ашатмыйм мин аларны. Бүгенге көндә синең яныңда шанышлы канат булырдай, бәлки тормыш буйлап китәргә генә карар кылган түгел, күңелеңә илһам бирә торган бармы? Берәр кыз дисәк, әллә биреп карыйм әле сорау. Булган әйберләрне теге иштәге үземнең гаиләдә булган әйберләрне бик теге сөйләргә чыгарга яратмыйм. Но сиңа гына по секрету әйтәм, бар. Аллага шөкер. Аллага шөкер, чөнки илһам
бу җәһәттән күңелеңне аңлаган кеше булса, җырлаганда канат бирә. Сәхнәләрдә дә шулай бит инде. Тормышта, гомумән тормышта бәлки алышынып китәр, бәлки кемдер булыр, кемдер әле соңрак хәбәрләр ишетербез. Менә бу кадәрләрне үткәннән соң нинди хатын-кызга син өстенлек бирер идең? Мин гади хатын-кызларны яратам. Теге хәзерге бит инде Җапа үзең беләсең, тренд шундый бара, ул теге дөньялар шундыйрак әйләнде, әзрәк теге күп яктан, төрле яктан влияние да бар хатын-кызга. Теге күп эләгә инде теге интернет челтәрләрендә менә мин шундый независимый, мин үзем булдырам, мин теге үзем эшлим, үзем итәм. Шундый була күрмәсен, менә шундый кеше очрамасын тормышымда дип әйтәсем килә. Хатын-кыз бит инде барыбер гаилә җылылыгы хатын-кыздан тора. Мин шулай дип саныйм, чөнки җылылык булмаса, гаиләдә анда теге ни булмаячак. Тормыш булмаячак. Син киләчәктә, мин әйтмим, янындагы кешең инде шулай сайланган дип бәлки сайлап, бәлки ул, бәлки башка булганда да колай күрәсең кемне үзең белән тормыш юлыннан ахыргача китәргә, сәнгать кешесеме, яки ул менә җәмгыятьтә башка төрле һөнәр кешесе? Юк, сәнгать кешесе кирәк түгел. Тагын бер кирәкле җавап алынды бит әле Русланнан. Шуңа күрә җырлый торган кызлар, бии торган кызлар, монтажлыйбыз сезне бүген Русланның күңеленнән. Димәк, син чын мөселман җегетләре кебек өйдә өйнең ушагын сөндермичә җылысын, кайтып керүгә, ишекләр ачылуга тәмле ризык исләре килеп Ул торып. шулай булган очракта гына гаилә озак еллар торачак. Анда мин булдырам, син шулай, син булдырмыйсың, син тигесе маса, менә алай гаилә булмаячак. Ул 1-2 ел теге әйтәләр бит әле. Теге эмоция белән бара да шулай, дофамин белән аннарсын инде. Килеп чыга бер заман. Программаның үткәнендә, быелгысыннан алдагысын, әнә теге нык дулкынлануларыңнан соң үзгәрдем дип атадың. Теге як тормыштан бу як тормышка күчеп, үзеңне булдырып килгәндә ниләр үзгәрде? Руслан бүген нинди? Ниләр синдә үзгәрде, Руслан? Теге үзгәрдем дигән программа шулай корылды. Иң беренчедән теге сакал үстердем бит инде. Инде ул сакалга бәйләнә. Килешә бит кызлар әйме? Ай ничек килешә? Хәзер инде ни өйрәнделәр инде, хәзер калдыр кырмаган диләр инде. Хатын-кызларга, дөньяга, тормышка, гаиләгә икенчеләй карый башладым. Һәм менә шушы программа төзелгән инде, шушы әзрәк анда шундый фильмнарда без керттек. Анда теге патша, хан теге шундый әйберләрдә булды инде. Шулар. Бер заманны без синең белән туган тел концертларында Мәскәүдә чакта синең әле эчтә утлар дөрләп янып кына торган ел иде. Сорау биргәч, Зиф апа минем әле кызларга карата бөтенләй дөресен әйтсәм, хатын-кызга карата миндә ышаныч сүнде дигән идең. Азрак кына җылындымы күңел? Үттеме шул вакытлар? Ул вакытта әзрәк шулай булгандыр инде, теге барыбер кешенең ниндидер период үтә бит инде. Теге бу дөньяда теге гаилә корам дисәң дә, тормыш алып барам дисәң дә, ышанычсыз булмый бит инде берничектә. Менә хранилище дибез бит, телефонда да бар, интернетларда да бар. Булган әйберне чистарта барырга кирәк диләр. Дусларың электән килгәннәр калдымы, төшеп калганнар бармы? Менә шул вакытта синең кискен бурылышларың вакытында бик күп әйбергә чынлап та үзгәрешләр кичерәсең бит инде. Карашларың үзгәрә, кемнәреңдер барбаңда килгәннәргә ышанычың югалып шулай күңелең кайтканнар төшеп калдылар. Ул яклап та үзгәрешләр булдымы синдә? Булды. Гомумән дуслык. Теге элегрәк теге аралашкан кешеләр инде яртысы юк. Шул, Аллага шөкер, менә теге барыбер дөньяга икенчеләй карый башлагач, икенче кешеләр менә янда икенчеләр була башладылар. Менә ышанычлырак һәм инде төплеррәк кешеләр инде. Шул. Бүгенге көндә яңа программа өстендә эшләп, менә Уфага да тәкъдим итәргә килдең. Нинди проект, нинди программа һәм ниләр тәкъдим итәрбез? Киләсе килеп китсен өчен тамашачы әйтеп үтәгән Руслан. Без инде бу тамашаны күрсәттек. Бу концерт программасы сез сайлаган җырлар дип атала. Без инде менә өстәмә концертлар белән киләбез, инде 8 Дёмага киләбез. Орионга да инде 9 безнең
омпода кабатлап күрсәтәбез инде халык сорау буенча шушы программаны тагын. Программада тыш гомумән сәхнә тормышы, сәхнәнең бүгенгесендә ниләр үзгәртер иде Руслан? Минем эстрадага караш ул теге 50-га 50. Да күп әйберне алып атасы килә, күп әйберне үзгәртәсе килә. Ну, мин теге үзгәртү белән генә бит инде алай булмый. Хәзер бит инде теге теләсә кем тиген, кемнең җырлыйсы килә шул чыгып сәхнәгә җырлый бит инде дөресен әйткәндә. Шулай бит инде. Әйе. Хәзер инде тамадалар җырлый башлаган иде башта, аннарысын Аранжировщиклар җырлый башлады. Аранжировщиклар җырлый башлады, баянистлар җырлый башлады. Хәзер звук операторлар җырлый башлады. Диючеләр. Нәрсә әйтәм инде мин? Бу кызык та һәм кызганыч та. Миңа калса син болай дип әйтәлмисең инде үзең, мин әйтәсен, синең өчен җавап бирим әле. Әнә шулар күбрәк булган очракта Руслан кебек моң ташый торган җырчылар аерылыбрак яраттыра башламас микән һәм кайту халыкчан җырларга, элекке матур вакытларга кайту. Руслан синең кебекләргә өмет баглый халык хәзер. Чөнки ретро җырларга да күчеп карадылар бит. Менә аларда китеп бара, Хәни апаң да репертуарын байтак җырладылар, башкаларныкын да җырладылар. Бәрелеп карыйлар, сугылып карыйлар, тегеләйдә кыланып карыйлар, булай да үзләреннән дә тоя башладылар бит инде. Җырчылар үзләренең кыланышларыннан. Шуңа күрә шулай дип уйламыйсыңмы син дә? Менә Хәни апаның җырларын җырладылар бит инде, менә элекке җырларны кайтара башладылар бит инде. Әле бер көнне тапшыру булды, Казан телевидениесендә инде Илсаф абыйны чакырганнар иде. Ул әйтте, как раз бит аның репертуарыннан Зевпа синең язган җырыңны җырлыйм, Алмалы йорт дигән. Әйе. Шуны җырны сорап ишеткән, әйткән ул анда. Җырларны алып җырлыйсыз яшьләр дигән әйткән. Инде ничек сез аны җырлыйсыз, ничек сез аны тамашачыга тапшырасыз? Теге оригиналдан ким булырга тиеш түгелдер дип саныйм. Әйбәтрәк тә булырга. Синең очракта ни уйлый инде ул? Ул мактады, менә шулайрак җырлагыз әле дип, сез шушы элекрәк җырларда, элекрәк язган җырларны аласыз икән, или минем кебек, или еще да лучшерак җырлагыз. Менә мәсәлән безнең яшьлегебез фән башкарган, әле дәвамы бар, Аллага шөкер диючеләребез күп, чөнки Руслан җырлый. Русландан башка берәрсе алып аны синең рөхсәттән башка җырламаслар иде, бик дөрес булган бит дип әйткән кешеләр күп булганга, иманым камил, сөенәм. Фәннең дә рухы шат булып ятсын. Әйдә хәзер кыскарак сорауларга син дә кыска җавап бирәсең. Синең өчен бу дөньяда иң нык сөенгән кеше? Әни. Әле дә. Рәмилә ханым белән Роберт әфәнденең ничек дип әйтим, ике бала арасыннан икегез ике төрле булгансыз бит инде. Менә булган бөтен булмышына рәхмәт яудыра торган минутларга безнең тапшыруда килеп кушылсын. Шундый җегет өчен рәхмәт әйтеп өлгерәм. Һәм иң беренче кемгә шалтыратасың бик кыен вакытларыңда? Айдарга шалтыратам. Минем инде ул якын дустым, ул минем концертның директоры да, администратор, ул хәзер инде күп эшләремне алып бара бит. Без инде аның белән 20 елга якын дуслар. Һәм инде авыр вакытларда гомер инде минут сайын шалтыратып торабыз. Туры сүзлеме син менә күзгә карап әйтәсеңме, ошамаган чакта да яки ишкә салып куясыңмы? Яра эндәшмим инде дип. Туры сүзле, кай вакытны кеше бик ярап та бетерми әйтәм. Менә шулай кирәк түгел дип, менә шулай эшләмәгез әле дип. Кай бер җирдә теге авызыңны яп тора кирәк, конечно. Мен дә әйтелә. Кай бер вакыт алабада күреп каласың әйме? Егылып калса, егылып кала, утырып калса, утырып кала. Туры кеше һәм тугры кеше. Тугры. Тугрылык дигәндә, тугрылык хыянат белән бәйле тугрылык. Син хыянәтләрен әйтеп тормыйм, бәлки булгандыр, мин тикшермим инде хәзер. Эльмираны үтеп киттек, башкасында хыянатны менә бөтенләй дип әйтим хәзерге заманда, үзең сайлаган кешең янында булганда да, гомумән үзең өчен дә син җаваплый аласыңмы? Хыянат итәргә мөмкинсеңме? Син кем беләндер бергә булганнан соң яки син гафу итә алыр идең андый кешене яңалардан бергә булган? Мин үзем хыянат итә алмыйм. Мин кеше миңа ышанып тора икән, минем белән мин андый әйберләрдән мин элек-электән куркып яшәдем. Димәк син бердә хыянат Менә бит. Хыянат иткән кешене мин гафу итмим бер башында. Иң куркканың бу дөньяда? Гомумән курку бармы нәрсәдәндер? Курку бөтен кешегә бардыр инде ул. Куркуның төрле ягы бар. Теге фобия дибез бар. Икенче ягы тормышта нәрсәдәндер алдагыңнан, бәлки нәрсәдәндер курку уйланып. Андай фобиялар ниләр юк инде. Теге
Бірақ дөньялар бит таныш түгел теге. Әйе. Тегендә монда тегеләй төрлесен сезә бара. Шуның өчен кай вакытны теге балалар турында уйлап китәсең дә теге шундай әйберләр безне теге читләп булсын дип менә шулай дип торам. Аларның киләчәге өчен курку бар. Әйе. Күп кешене артыннан ияртеп була. Кемдер НЛга китте, кемдер тагын нәрсәгә китте, бизнесларга, эшкуарлыкка да шакыралар. Йөрмә җырлап, Руслан әйдә безнең белән китсәң күбрәк акча эшлисең дә дияргә. Гомумән сине үз артыңнан, үз сүзеңнән кире кайтарып ияртеп буламы? Мине чакырып карадылар андай ниләргә. Мин андай юлга кермәдем дә, кермим дә. Димәк, сине ияртеп булмый. Үз юлым бар. Үз сүзеңдә торасың. Әйе. Кызулык бар. Ни тынычландыра шундый вакытта син? Мин тиз кызам да тиз сүреләм. Шулаймы? Менә теге кызып алам да теге аннан соң Гороскоп буенча кем әле син? Укшы. Стрелец. Ай, кадап кына аласың, әйме? Тынычландыру барыбер нәрсәдән җыр тынычландырамы? Кемнеңдер әйткән сүземе, үзең халәтеңне тиз генә кулга аласыңмы? Мин тиз генә теге уйлап утырам да, митеп, борчылсаң да, митем, борчылмасаң да, барыбер митеп вакыт бөтенләй берне үз урынына куя, шуның өчен теге. Тукта дия беләсеңме, Русланга шундый бар. Тукта, Руслан. Әйе. Кайбер кеше бит менә җыгылып киткәнче гәпләшә. Кайбер кеше бит ул үпкәли кеше. Менә мин кешегә үпкәли белмим. Үпкәң юк? Юк. Менә нишләп шулай? Үзәккә теге бик нык үтсәләр генә, бәлкем теге үпкә сакланырга мөмкин. Йомшак күңеллеме син? Йомшак. Йылакмы син? Юк, елак түгел. Шулай да кайсы вакытта елаган бар. Их дип. Булды инде андай елаган вакытлар. Менә шәхси тормышның ниннән генә түгел, төрле очраклар булырга мөмкин. Менә мәсәлән, сине нәрсә елатырга мөмкин? Эшлисең, ничектер теге килеп чыкмай, авырлыктар килә, шул вакыт кай вакытны теге ул әйтәләр бит, ир кеше теге елай, ир кеше дә елайлар, алар кешегә күрсәтмиләр генә. Мин аны үзем бик яхшы беләм. Әйе. Һәм спорт кайсы ягы, кайсы төре бармы синең күңелеңдә үзең өчен? Элек шөгыльләндем, көрәш белән шөгыльләндем инде. Спорт минем өчен йөзү. Мин йөзәргә яратам. 45 минут бер туктаусыз шалт дигәндә монда. Йөрисеңме? Бассейнга? Менә бу ял вакытыңдамы синең? Теге хәзер гел бу арадларда гел юлда, шуның өчен теге буш вакытлар булса барып киләм. Руслан кеше җырлый да шуннан индидер ялны эзли. Элегрәк куркмыш әйтәләм, сәхнә алдында концерт, артында кайтып киттеләрме? Хәмер. Шарап була торган иде, банкет. Хәзер карыйбыз. Конкуренция зур, яшьләр бик акыллы. Аллага шөкер булай итәргә кирәк. Бу әйберләр читкә этәрелде. Әйтәләр үзләр ансыз да алга барып булмый диләр. Бу яклап син ничек? Бик сөенәм. Безнең ул әйберләр хәзер уже читтәрәк тора. Элегрәк андай әйберләр ешрак күренә иде. Син саранмы? Юмартмы? Саран түгел. Шулаймы? Юк, саран түгел. Алдаганнары бармы синең? Сансыз. Ай, халыкчан әйтеп куйды. Алдаганнары бармы? Бар инде, ничә булмас. Алданганың бармы? Сине алдап булганга ошамаган бит. Бар инде, ничә булмаска инде. Бүтән кешене алдап буладыр инде. Үзең берәр тапкыр менә кайбер вакыт әйтәләр, менә анарга файдалы булсын өчен алдаган идем, менә шулай килеп чыкты. Мин кеше белән файда өчен бер кайчан да теге алай аралашмыйм. Ул мин анда теге. Яки теге файда өчен түгел, аңа кыен булмасын өчен алдап әйткән идем. Менә дөресен сөйләмәгән идем. Аңа дөресен белүсә яхшы булмас дип. Үземә кыен булды бит кайберсе. Алай да булган. Булганы бар инде, бар. Тормыш булгач бит бер бар инде. Әйдә тормыштан ахырына җиткәндә тормышның матурлыкларына, елның кайсы фасылын яратасың, кайсы мизгелен яратасың? Май аен яратам мин, чәчәк аткан вакытлар, менә шушы яшелленгән вакытларны яратам мин. Шул сандугачлар сайраган вакытны яратам. Көн графигын беләсе килсә, мәсәлән, бик тыгыз вакытта инде ансы, әйтик, тынычрак вакытта көн графигы. Иртән тордың. Ашарга әзерлисеңме син үзең? Әйе, ашарга пешерә беләм, бәлешкә хәтле сала беләм. Ай Алла, камырында үзең басасың. Басам. Кызлар ишеттегезме? Әлбәттә әйтә инде ул кызлардан ашатмыйм дип, ашатырга үзе әзерләнгән. Ашарга пешерәм мин, бөтен уйлактан өйрәндем. Электән белмәгән кеше бик өйрәнелми торгандыр да инде. Синдә булган, инде ул димәк, Руслан. Шулай бит. Ул минем теген ничектер, әйтәсем килә, икенче бер какой-то призванием соң инде ул минем бу сәләт бар, ашарга пешерү сәләте. Иң яраткан теге пакет эчендә тавык белән бәрәңге инде безнең. Сарымсак белән шунда. Пакет эчендә. Иң тәмлесеме? Ай, шәп. Ашыйсы килеп китте генә исләре бирәккә танауларны кытыклап алды. Кемнәргә рәхмәтлесең язмышында? Иң беренчедән әлбәттә инде әти белән әнигә рәхмәтле әйтәсем килә. Тормышыма,
Аллаһ Тәгаләгә зур рәхмәт. Барыбер сәләтне Аллаһ Тәгалә биргән. Картлыгыңны ничек күз алдына китерәсең? Картлыкны мин уйлавым буенча сәхнәдән үз вакытында теге ул барыбер бөтенләй ташлап бетереп булмый инде ул сәхнәдә. Мин аны аңлыйм. Ул теге ничек кенә әйтсәң дә гомер буе җырлап булмый дип. Ул теге нәрсә дип әйтәсем килә. Ул шир кебегрәк инде менә ул сәхнә гомер буе шулай теге артык теге гастроль итеп җырлап йөрмәсәң дә барыбер сәхнә онытылмас инде беркайчан да. Шул. Киләчәккә иң зур максатларың, иң зур хыялларың? Хыялларны мин теге бик сөйләргә яратмыйм инде. Һәрбер кешедә хыяллар бар инде. Әйтәм бит инде. Шул эшләремне, башлаган эшләрем уңсын, иң мөһиме шул. Тагын бәбиләр үстерер идеңме? Аллаһ Тәгалә бирсә, почему бы и нет? Гомумән дингә карата ничексең? Аллаһ Тәгалә сүзен кабатлап алабыз бит инде. Дингә карата минем бик уңай, мин теге үземчә инде бик карарга тырышам, теге ниндидер укыйм, менә кирәкле әйберләрне. Диндә менә мәсәлән ничек булай тормышта ничек минем дингә карата уңайлы ягы инде бик нык уңайлы. Шул кадәрле матур тапшыру булды. Шул аралыкта капыл-капыл гына сорауларга да шундый җитез итеп җавап бирдең, чөнки сәхнә кешеләре белән күп очрашабыз бу тапшыруда. Сәхнәдә бер төрле алымда алар. Менә сөйләшкәндә син чынлап та кайбер вакыт тукталышта кыенсыныбрак калган сораулар да булгалый. Синеке менә ничек җырың йөзә? Сөйләшүдә дә шулай булды тапшыруда, Руслан. Тормышың да алда шулай булсын. Башкортстан тамашачысы алдында килгән сайын көтеп торалар, күмәртәләп артып торсыннар. Ниләр әйтер идең? Нинди теләкләрдә калыр идең? Башкортстан тамашачысын мин аеручан яратам, чөнки монда инде беренче ел гына инде без чыгыш ясамыйбыз. Иң беренче еллардан Гөлфия апай үзең әйттең, бик яратып җылы кабул иттеләр. Мин андый алкышларны әле бер җирдә алып бик нык ишеткәнем юк. Уфа халкы аеручан алар моңны аңлый торган халык, җырны аңлый торган халык. Тапшыру ни кызганыч ахырына якынлашты. Бик тәмле сөйләшү, күңелгә рәхәт аралашу булды, Руслан, синең белән. Мин бит чын-чынында сине әллә күпме әйтә килдем. Руслан, кайчан киләсең безнең тапшыруга дип, бик канәгать калганнардыр дип уйлыйсы килә тамашачыларыбыз да. Әйтәләр бит юкка гына түгел, соңга калганны белгәч кабаланып йөгерү белән түгел диләр. Бар да вакытында килсен. Димәк, ниләрнедер үтәргә кирәк булган. Артта узган күперләрне, тигез юлларны түгел, күперләрне, чокырларны, сикәлтәләрне ялкын булып калганнары дөрләп янганда киләчәккә яктысы юлыңа төшеп, юлыңны ачып тора диләр. Киләчәктә бөтен хәтта вак-вак авыртынулар, авырлыклар булганда да мөкиббән халык сөюе, халык бүгенгедәй сине яратуы. Аннары тавышларда елдан-ел үзгәргәли, үзгәрмәсен иде тавышың. Синең тавышыңны хәтта бер техника, заман техникасы боза алмас дәрәҗәдә булсын иде. Чөнки кемдер шул техникаларыбыз, заман технологиялары артыннан ияреп бара, синең моның җырың артыннан технологиялар үзе ияреп кенә бара торган булсын. Мин инде моны чын-чынында курыкмыйча дәлилләп куям тапшыру ахырында. Алда матур җырлар аша аралашып, бик матур сәнгать уртаклыгында яшибез. Минем җырларны да җиткерәсең, сөендерәсең халык тамашачыга. Алда да шулай бергә матур итеп сәнгать дөньясын яктыртырга язсын. Күзгә күз карашып тапшыруымның ахырында булай дип үтәр идем. Эх, нинди генә язмыш үтсәң дә бер генә кеше ярдәм итәлә. Фәкать бер генә кеше ярдәм итәлә. Ул кем дип сорасам, Руслан, нәрсә дияр идең? Әйтми торсаң, үзем әйтеп бирәм. Ул синең эчендә, минем эчендә, әнә тегендә утырган телевизор караучыбыз эчендә бер генә кеше. Ул син, ул үзең, үзебез. Үзебезне булдырып, үзебезне матур итеп алып бара торган язмышыбызның рухи тәрбиясен сәгать сайын, минут сайын арттырып яшәүләр көтеп калыйк. Һәм нокта куеп әлбәттә, җырлатмады да Русланны концертларга барыр алдыннан ишетеп каласы килгән иде, дисезме? Мин аңладым.
Тыңлыйк та кушылып җырлыйк. Алмалы йорт, әлбәттә, җаным üzülеп язылган, иҗат ителгән җырларымның берсен шунча матур итеп башкарган Русланга афарин дип әйтеп, алкышлап, тапшыру аша озатып калабыз. Яхшы теләкләрдә генә калып. Әтекәй, сабыр корат, күттік үзімі қойтар yollarıma қарап. Сезіні соғынып, ұшып қойттымы қобат, қойттымы көрішу сәғатләрін санап. Әтекәй, сабыр корат, күттік өзімі қойтар yollarıma қарап. Сезіні соғынып, ұшып қойттымы қобат, қойттымы көрішу сәғатләрін санап. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.